Татарстан укучылары юлда йөрү кагыйдәләре буенча белемнәрен тикшерә ала. Казанның 159-нчы лицейында куркынычсыз юллар дигән ачык дәрес узды. Шулай итеп, шул ук исемдәге Бөтенроссия онлайн олимпиадасына старт бирелде. Аделина Джумагулова юл билгеләрен беренче айгына өйрәнми. Кыз яшь юл хәрәкәте инспекторлары сафына керергә ниятләгән. Юлда йөрү кагыйдәләре буенча белемнәрен ныгытасы килә. Миңа юл билгеләрен өйрәнү, үзеңне юлда ничек тотарга икәнлеген белү авыр бирелде. Юл билгеләре, кагыйдәләр күп төрле, истә калдыру җиңел түгел. Олимпиада бөтен ил буенча уза. Татарстаннан анда 209 меңнән артык мәктәп укучысы катнаша. Алар арасында Милана Мальгина да бар. Лучше изучать, как переходить дорогу, как вести себя. Кешегә юлны ничек аркылы чыгу, юлда үзеңне ничек тотарга кирәклеген белү мәҗбүри. Чөнки юл ул иң куркыныч урын, сак булу сорала. Автоинспекторлар сүзләренә караганда, республика юлларында балалар үлеме саны соңгы елларда 3тән 1 өлешкә кимегән. Быел Татарстанда 398 юл транспорт һәлакәте булган. Аларда 8 баланың гомере өзелгән. Мы надеемся, что она поможет профилактике. Олимпиаданың балалар арасында юл транспорт хәрәкәтләрендә имгәнүләрен кисәтүдә ярдәм итәчәген ышанабыз. Олимпиада балаларның үзләренең дә, ата-аналарның да юл хәрәкәте кагыйдәләрен яхшылап өйрәнүләрен һәм үтәүләрен күзәтә. Олимпиада 11 декабрьгә кадәр дәвам итә. Анда һәр укучы катнаша ала. Укытуның белем бирү платформасында теркәлеп, шәхси кабинетка керергә генә кирәк. Катнашучылар онлайн режимда 10 сорауга җавап бирә, җиңүчеләр дипломнар һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнәчәк. Ләлә Зайнуллина, Ралина Абрамова, Сергей Павлюхин, Татарстан яңалыклары.